Хайырлы кеш, тур эфирдан оңқар чарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі теп темалар хақында. Грипп шегенерге ашықмай, ауырының құтырған шағы, табиблар күшейтілген режимда эшлей. Предупреждение болды, менә мұнда висел объявление. Білдірулерге шанырға мы юқмы? 52-ші комплекс үшін идарә етуші компания һәм подрядчы ұйышма күрәші. Жер асты кешеләрендә сәүдә итүне тәртипкә китермәкчеләр. Алыш-биреш итәсен килә икән, аукционда катнашырга кирәк булачак. Сварочный эшләр бетте инде, калды кабиналарны эләргә. Күзәтү тегермәче биеклеккә үсә. Иң зур аттракцион беренче яз бәйрәменә әзер булырга тиеш. Dünya motor, dünya king. Рәхәтләнеп, моның мероприятиеләрдә катнашмыйлар димени. Катнашабыз. Гомерләрендә бер тапкырда тимер аякка басмаганнар 70 яшьтә бу шөгыльгә өйрәнделәр. Автозавод район өлкәннәре боз өсте ярышларында катнашты. Россия буенча грипп эпидемиясе шигенүе турында сөйлиләр, ләкин шуалда әле авыруның иң котырган чоры. Бүгенге шәһәрдә дуңгыз гриппының 58 очрагы теркәлде. 21 кеше йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалану уза. Тойплар әйтүенчә, аларның хәле уртача котылыкта. Грипп сезонында махсус ачылган кайнар элемтә телефоннарына көн саен 800ләп мөрәҗәгать кабул ителә. Ялда булган медицина хезмәткәрләрендә ашыгыч эшкә чакыртканнар. Шәһәрдәшләр хәзер ял һәм бәйрәм көннәрендә дә үзләре беркетелгән шифаханәләргә мөрәҗәгать итә ала. Кабинет неотложной помощи работает до... Кичекмәстән ярдәм күрсәтү кабинетлары шифаханәләр ябылганча эшли. Элек алар көндезге 2-гә яки 3-кә кадәр кабул итсә, хәзер сәгатьләр озайтылды. Шулай ук якшәмбе һәм бәйрәм көннәрендә дә табибка килеп консультация алу мөмкинлеге бар. Табибны көндезге 2-гә кадәр чакыртырга була, ә терапевтлар көндезге 3-кә кадәр кабул итә. Шалыда эпидемия чиге 64,6%-тан артык. Узган атнада гына да грипп, ОРЗ һәм ОРВИ билгеләре белән табибларга 6000-нән артык шәһәрдәш мөрәҗәгать иткән. 5-нче санлы һәм Тукай районы хастаханәләрендә пневмония белән авыручылар өчен өстәмә урыннар да булдырылган. Шулай да табиблар дуңгыз гриппы һәр очракта да үпкә ялкынсыну белән төгәлләнми дип ышандыра. Не весь свиной грипп заканчивается пневмонией. Дуңгыз гриппы һәр очракта да пневмония белән төгәлләнми. Барлыгы 5 пациентка мондый диагноз куелды. Алар үз вакытында табибларга мөрәҗәгать итте, тиешле дәвалау курсы узды. Түлеу азрак булачак дип ышандырдылар, ләкин киресенчә булып чыкты. Бүген иртәдән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр шулай дип шалтыратты. Бу көннәрдә шоулар гыйнвар өчен фатирга түләү кәгазьләре алды. Җылы өчен сумма башка айларга караганда шактый югары. Кайбер комплексларда, мәсәлән, аерма хәтта 500 сумга җитә. Гәрчә түрәләр гыйнвар аенда сумманың азрак булачагын вәгъдә иткән иде. Без рәсми аңлатма бирүне сорап башкарма комитетка мөрәҗәгать иттек. Средняя месячная температура января составила минус... Январда уртача температура минус 12 градус булды. 30 декабрда инде салкыннар башланды. Алар 7 январга кадәр дәвам итте. 9 көн салкын түләүләрнең югары булуына тәэсир итте дә инде. Яна чиратлар, яна ризасызлык. Җылылык өчен субсидия рәсмиләштерү вакыты җитә. Икенче этап 16 февральдә старт алачак. Барысы да элеккечә. Бары тик өстәмә пунктларның адреслары гына үзгәрә. Моңа кадәр Зәп бистәсендә яшәүчеләр документларын 6 мәктәптә тапшырса, хәзер аларга ГЭС бистәсендә 4-2 адресы буенча матди ярдәм үзәгенә мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Шулай ук 38 мәктәптәге пункт ябыла. Аның урынына 42-18 адресы буенча урнашкан 46 мәктәп ала. Больничныйда булган шәһәрдәшләргә исә социаль иминләштерү фондыннан белешмә алырга онытмаска кирәк. Чөнки узган елдан түләүләр әлеге фонд аша башкарыла. Человек может сам обратиться. Кеше социаль иминят фондына үзе мөрәҗәгать итә ала. Бу белешмәне алуның беренче юлы. Бу шулай ук декрет ялында булучыларга да кагыла. Чөнки аларга да хәзер акча предприятие аша түгел, нәкъ менә социаль фонд аша күчерелә. Фондтан белешмәне матди түләүләр үзәге аша да алырга мөмкин. Ләкин бу очракта шәһәрдәшләр документ тапшыру өчен 2 тапкыр килергә тиеш була. Хезмәткәрләр шулай ук ялгыз 65 яшьтән өлкәнрәк беренче һәм икенче төркем инвалидларга январь ае өчен квитанцияләрен игътибар белән карарга киңәш итә. Алар янына социаль хезмәткәрләр үзләре киләчәк. Квитанциядә аның көне язылган. Шәһәрдә тагын бер идарә итүче оешма барлыкка киләчәк. Бу атнада ул лицензия алырга тиеш. 52-нче комплекс өчен идарә итүче компания һәм подрядчы оешма көрәше. Хәзер шәһәрдәшләрне үз якларына аударыр өчен һәр як үз алымнарын куллана. Подъезд ишегенә ябыштырылган белдерүләрдә Челны строй ремонт оешмасын бушка ашап ятучылар дип атасалар, икенчесендә подрядчы оешманы мошенниклар дип язганнар. Ике оешма арасында булган аңлашылмаучанлыкның шиге булырмы? Хәбәрчебез ачыклады.
ЖРУ эш Челныстрой ремонт идарә итүче оешма белән килешү нигезендә эшләүче подрядчы оешма. Сыйфат контроле идарәсе белгечләре тикшерү нәтиҗәсендә подрядчы оешманың 2 миллион сумнан артык акчаны үзләштерүе билгеле булган. Бу шәһәрдәшләр ай сайын агымдагы чыгымнар өчен түләп бара торган акчалар. Исәп-хисап үзәге билгеле бер сумманы подрядчы оешмага күчереп бара. ЖЭК на эти деньги полученные. ЖЭК бу акчаларга агымдагы эшләрне башкарырга тиеш. Моңа подъездларны төзекләндерү, инженер челтәрләрен тәртиптә тоту, территорияны җыештыру эшләре керә. Моңа тиешле акчалар максатчан рәвештә тотылмаган булып чыга. Әмма ЖРУ җитәкчесе бу акчалар исәпләү үзәгендә тоткарланып калды ди. Челныстрой ремонт подрядчы оешма тарафыннан башкарылган эшләр актына кул куймаган. Шуңа исәпләү үзәгенә акчаларны күчермәскә кушты ди подрядчы. 52-нче комплекста яшәүчеләрнең күбесе әлеге ситуацияның асылын аңламый. Берәүләр идарә итүче оешмада, подрядчы оешмада яхшы эшли ди. Берәүләр акча һәм җылы урын өчен көрәш бара ди. Бик әйбәт обслуживает, ул ниләребез, көн сайын чыгалар, дворникларыбыз. Һәр вакытта чиста, подъездларыбыз чиста. Бик әйбәт, бик куанагать андыйга. Рәхмәт әйтеп кенә китәм. Бер нинди дә кагаз белән күрмәдем, бер җиргә дә куймадым. Предупреждение булды, менә монда висел объявление. Я, например, против управляющей компании. Мин идарә итүче оешмага да, ЖРУга да каршы. Безгә эшли белә торган кеше кирәк. 20 ел дәвамында идарә итүче оешмадан яхшылык күргәнем булмады. Я даже не знаю. Мин нәрсә яхшы, нәрсә начар икәнен аңламыйм. Яхшылап аңлатучы да юк, җыелышта сөйләрләр дип уйлыйм. Сказали, типа, потом ремонт не даже. Безне аермасыннар иде. Әгәр икенче идарә итүче оешмага күчсәк, ремонт булмаска мөмкин диләр. 1 февральдән Челныстрой ремонт ЖРУ эш белән төзелгән килешүне өзгән. Исәпләү үзәгендә подрядчы оешмага китеп бара торган финанслар агымын туктаткан. 10 ел дәвамында 52-нче комплекста эшләгән подрядчы оешма тиз генә бирешергә уйламый. Алар яшьлек дип аталучы яңа идарә итүче оешма төзегән. 52-нче комплекста яшәүчеләрне 51% шунда күчергә ризалашып имза куйган. Не видят пользы. Шәһәрдәшләр алардан файда күрмәде. ЖРУ хезмәткәрләре халыктан алынган заявкалар буенча эшли. Челныстрой ремонт оешмасы алдында хисап тотабыз. Моның өчен идарә итүче оешма 52-нче комплекста яшәүчеләрдән ай сайын 588 мең сум акча ала. Бу акчага торак йортларны төзекләндерергә, балалар мәйданчыклары урнаштырырга һәм башка эшләр башкарырга мөмкин. Ә менә Челныстрой ремонт идарә итүче оешма директоры Владислав Огрин әлеге үзгәрешләр көтелгән нәтиҗәләр бирмәс дигән фикердә. Жителям это будет вред в том случае, что шәһәрдәшләр өчен начар булачак. Алар йортларын тәртиптә тоткан өчен исәпләү үзәгенә акча түли. Исәпләү үзәге акчаларны подрядчыга күчерә. Димәк, ЖЭК идарә итүче оешманы урап, бу акчаларны турыдан-туры алачак. Идарә итүче оешма бу акчаларның дөрес максатларда куллануын контрольдә тотарга тиеш. Хәзер яшьлек ЖЭУ гына түгел, идарә итүче оешма статусын алырга тели. Бу атнадалар лицензия алуга имтихан тотачаклар. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. 9 ел дәвамында үз фатирларын көтүче шәһәрдәшләр ел ахырына ниһаять үй туйларын бәйрәм итәчәкләр. Сүз яшьлек микрорайондагы 65 йорты хакында. Узган елларда биредә шәһәр мэры катнашында күчмә киңәшмә узды. Йортның эчке өлешен төзекләндерделәр, буяу, агарту эшләре бара. Тәрәзәләр куелган, лифт урнаштыру төгәлләнеп килә. Төзелеш август аена тәмамланачак дип белгечләр. Параллель рәвештә 65-3, 65-10 һәм 65-6 йортлары төзелеше дә хәл ителәчәк. Фонд ябык акционерлык җәмгыяте белән башкарма комитет арасында килешү төзелгән. Башкарма комитет төзелеш компаниясенә өстәмә җир мәйданнары биреп ярдәм итәчәк. Шул рәвешле торак йортлар төзелеше чыгымнарын каплый. Без моңа барырга мәҗбүрбез, чөнки әле туган сораудан башка чыгу юлы юк дип белдерде шәһәр мэры Наил Магдиев. Мы не введем дома, если не выполним работы по коллектору. Коллектор буенча эшләр төгәлләнмичә, без йортны эксплуатациягә тапшыра алмыйбыз. Коллекторга кагылышлы төп эшләрне март аенда башкарырга кирәк. Шулай ук төзелеше күп елларга сузылган 58-2 йорты турында да сүз булды. Белгечләр бүген янгын куркынычсызлыгы системасын монтажлау белән мәшгуль. Объектны тапшыру яңа ел алдыннан башланган иде. Йортны тулысынча тапшыру февраль ахырына тәмамланачак. Сварочный эшләр бетте инде, калды кабиналарны әләргә. Күзәтү тегермәче биеклеккә үсә. Иң зур аттракцион беренче яз бәйрәменә әзер булырга тиеш. Дөнья матур, дөнья киң. Рәхәтләнеп, моның өчен мероприятиеләрдә катнашмыйлар ди менә. Катнашабыз. Гомерләрендә бер тапкырда тимер аякка басмаганнар, 70 яшьтә бу шөгыльгә өйрәнделәр. Автозавод район өлкәннәре боз өсте ярышларында катнашты. Что, не врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений.
Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование, Пош-сервис, Московский проспект, 160А, 52-й комплекс, телефон 911-611. Артрит, артроз, остеохондроз, гипертония. При этих и других заболеваниях вам может помочь аппарат «Алмак». Приобретайте «Алмак» со скидкой в аптеках 36,6 и «Аль-Каир». Яңалқар шаралышын дөйім етәбіз, сіздің білен туры эфирда Рузель Мингалимов. Бүгін Тукай районы полиция бөлігі башлығының ілекігі орынбасары Ринат Ғиззатуллинның ішін шәһәр судына тапшырдылар. Ол узған елның 23 февралінде Оу карабинынан хатынын атып өтірі. Текшіру барышында Иратқа бірнеше суд медицина экспертизасы белгілілер. Мәскеудегі текшіру жинайет вақытында Ғиззатуллинның не ішлегенін білмеген хәлдә болуын испатлады. Шундықтан жинайет жауаплығынан ол азат етілді. Оған мәжбүру дәвалану белгіленді. Кешуде сәуде етесін келемі, рәхимет, ләкин аукцион аша. Шолда жер асты кешулерінде сату орындарын законлаштырачаклар. Башқарма комитет монополияға қаршы федераль хезмәттен шунды бұйрық алды. Моңа кадәр шәһәрдә эшмәкәрләр белән гади килешүләр төзелде. Гәрчә федераль канунга 2013 елда үзгәрешләр кертелгән булса да, сату урыннары өчен аукционда катнашучылардан заявкалар апрельдә кабул ителә башлый. Управление земельных имущественных отношений в данный момент. Жер һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе хәзерге вакытта җир асты кишүләрендә инвентарьлаштыру эше үткәрә. Сәүдә мәйданнарының паспортын ясый. Шулай ук апрельдә заявкалар кабул итә башлау өчен тиешле документларны әзерләү эше дә бара. Жер асты кичүләрендә 400-ге якын эшмәкәр сәүдә итә. Башкарма комитетта әйтүләренчә, аукцион кеше бизнесны кысу дигән сүз түгел. Киресенчә, эш урыннарын саклап калу шул вакытта кичүдәге сәүдәгә тәртип кертү бурычы куела. Бүгенге 1 квадрат метр аренда бәясе 300 сум тирәсе тора. Соңыннан хакны бәйсез эксперт билгеләячәк. Аукционда җиңгән бизнесменнар белән 11 айга килешү төзиячәкләр. Если они устанавливают свою конструкцию... Алар үз конструкцияларын куйсалар да беркем дә каршы килмәячәк. 11 эшләдек китәбез дисәләр дә, бу аларның хокукы. Бушаган мәйданга яна аукцион үткәреләчәк. Үз вакытында сәүдәгәрләр урынны бер-берсенә сатып китә иде. Бу исә дөрес түгел. Күзәтү тәгәрмәче үскәннән үсә бара. Шулда иң зур аттракционны урнаштыру дәвам итә. Җиңү паркында эшчеләр кабиналарны урнаштыру эшенә кирештеләр. 48 метрлы аттракционны ачу март айында булыр дип көтелә. Күзәтү бөҗрәсенә 5 кабина куелган инде. Эшчеләр аскатаган 5-не урнаштыру белән мәшгуль. Алар барысы 24 булачак. Шололлар өчен иң зур аттракцион узган елның декабрендә эшли башларга тиеш иде. Вакытка сыйша алмадык. Җиһазлар белән тәэмин итүче оешма тоткарлады ди эшчеләр. Были сложности с поставками. Заводтан кайтарту буенча тоткарлыклар килеп чыкты. Хәзерге вакытта проблемалар юк дияргә була. Февраль ахырына кадәр барлык җиһазлар да кайтып бетәр дип уйлыйм. Яңа аттракцион өчен яңа урында проспектка якын сайланды. Күзәтү бөҗрәсен урнаштыру эшләре узган елның июль айында башланган иде. Конструкцияны җыю белән төзелеш оешмасы шөгыльләнә. Нигездә йорт салу эшләренә күнеккән хезмәткәрләргә бөҗрә урнаштыру үзенчәлекле шөгыль. Ярты эшләре тәмамланган инде. Сварочный эшләр бетте инде, калды кабиналарны әләргә. Ну, янарсың площадкалар ясарга инде, площадканы установить итәргә. Аттракцион ел әйләнәсендә эшләячәк. Ябык төрдәге кабиналарда җәй көннәрендә вентиляция була, ә кыш көне җылы биреләчәк. Атна ахырына бөҗрәгә төсле яктырткычлар урнаштыру планлаштырыла. Март башында аттракционны эшләтеп караячаклар. План буенча аттракционны ачу тантанасы 8 мартка билгеләнгән. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кайбер табиблар грипп вирусы һәм кискен тын авырулары кыла җәйгән вакытта бал кулланырга тәкъдим итә. Бал аеруча салкын тиюдән, ютелдән яхшы дәва. Әлеге продуктның сыйфатлысын каян алырга? Бу хакта киләсе сюжетта. КАМАЗ мәдәният йортында бал ярминкәсе ачылды. Биредә каштан, юкә, чәчәк, акация, прополис, үсемлек сиркәләре белән ясалган бал барлыгы 30 төре тәкъдим ителә. Мед с пергой вообще один из самых полезных. Үсемлек сиркәләре белән ясалган бал иң файдалыларының берсе. Анда 128 төрле микроэлементлар тупланган. Аеруча аш кайнату, ишәк системасы, иммунитет өчен файдалы. Пегановлар гаиләсе умыртачылык белән 10 ел кәсеп итә. Төп продукция Адыгея республикасыннан кайтарыла. Бирдә Россиянең башка өлкәләреннән кайтарылган бал да бар. Чаллыга беренче тапкыр килүләре.
Есть здесь и липовые, значит, и другие сорта. Бирдә юкә балы һәм башка сортлар да бар. Юкә балы салкын тиюдән файдалы. Кайнар чәй белән эчсәң, ютәл дә бетә. Даруханәгә барырга да кирәкми. Цены вот. Бәяләре кыйммәт түгел, базарда кыйммәтрәк. Я выбрал липовый. Мин юкә балы сатып алдым. Бүләккә кечкенә банкада чәчәк балы бирделәр. Бал ярминкәсе 8 февральдән 14-нә кадәр узачак. Сатучылар КамАЗ мәдәният йортында иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Шолда тимир аяк ташуы буенча иң өлгөрү пенсионерга 24 яш. Автозавод районының 16 командасы узган елларда тимир аякка басты. 150 кишидән торган шуалакка олысы кишсе килгән. Өлкәннәр ярышка, аныклар әби бабалары өчен җанатырга килгән иде. В какой организации? ДК КамАЗ. Фамилия, пожалуйста. Тимер аяк алучылар чиратка тезелгән, ярышка катнашырга әзерләнәләр. Иң өлкәненә 74 яшь. Бүгенге көндә безнең прокатта 440 пар коньки бар. Барышта яхшы иттереп шарланганнар. Бөтен кешегә җитә. Конькида шуарга килдем. Безнең инде иптәшем белән 3 кызыбыз бар. Икесе дә кияүдә. 3 кызыбыз да катас итә. Иптәшем дә катас итә, үзем дә катас итәм. Ярышта барлыгы 150 кеше катнашты. Бәйге 2 категория катнашучылар арасында үтте. Беренчесе пенсия алды һәм пенсия яшендәгеләр өчен, икенчесе оешма предприятие эшчеләре арасында. Эстафетада җирле үзидарә, оешма предприятие вәкилләре, мәктәпнең педагогик коллективлары 16 командага оешып көч сынашты. Өлкәннәр бирешмәде, араларында күптән тимер аякка басмаганнар да бар. Алар 3 көн алдан шуалакка репетициягә йөргән. Нигә өйдә утырырга? Бер генә яшибез бит бу дөньяда. Рәхәтләнеп хәрәкәт итсеннәр, катнашсыннар, бергә яшик, бергә матур итеп, дөнья матур, дөнья киң. Рәхәтләнеп моның өчен мероприятиеләрдә катнашмыйлар димени. Катнашабыз. Бүген без чакырдык тосларының командаларын. Тослар бүген яшьләрне генә түгел, өлкәннәрне дә чыгарганнар. Улы ярышчыбызга 71 яшь, бәләкәйенә 55 яшь. Поэтому безгә, аларга, бөтенебезгә дә сәламәтлек, шундый энергия һәм бәхет теләп калам. Ахырда дистанцияны яхшы үтүчеләргә грамоталар һәм сертификатлар тапшырылды. Шугалак ярышында пенсионерлар арасында 27-нче, 47-нче, 46-нче микрорайонда яшәүчеләр, оешма эшчеләре арасында 49-нче кадет мәктәбе беренче урыннарны алды. Илсия Валюлина, Ленар Султанов, яңалыклар. Февраль чын мәгънәсендә спорт айы исеменә лаек барлыгы 50 чара үткәрү планлаштырыла. Алдагы елларда шәһәр картодромында КамАЗ автоспорт кубогына картинг ярышлар үтәчәк. Анда алдан гына түгел, башка шәһәр районнардан Россиянең башка төбәкләреннән дә спортчылар катнаша. Яшүсмерләрдән тыш финалда КамАЗ мастер командасы пилотлары чыгыш ясаячак. Февраль ахырында исә 27-се һәм 28-се көнне данлыклы Салават узышлары булачак. Аңа әзерлек бүгеннән үк башланды. Вся трасса уже укатана. Трасса инде әзер дияргә була, бозны катыру эше бара. Аның калынлыгы 15 сантиметрдан да кем булмаска тиеш. Тагында калынрак була икән, яхшырак та. Россиядә автоспорт буенча бердән-бер булган хәйрия узышлары ипподромда үтәчәк. Спортчылар милли һәм берләштерелгән төрләрдә чыгыш ясаячак. Узышлар 7 февральдә 11 сәгать 25 минутта, 28-е 9 сәгать 30 минутта башлана. Җыелган акчаны Чаллының балалар йортына тапшырачаклар. Автомобиль узышларында һәр шәһәрдәш катнаша алмаса да, чаңгы ярышлары һәркем өчен. 13 февральдә Яр буе паркында Татарстан чаңгы юллары ярышы старт ала. Анда катнашырга теләүчеләрне иртәгә шахмат-шашка клубында терки башлыйлар. Трассаның озынлыгы кешенең әзерлегенә карап билгеләнәчәк. Ул 2-3-5 чакрымны тәшкил итә. Җитәкчеләр 2 километр арада ярышачак. VIP ярыш 11 сәгать 30 минутта. Оештыручылар исә шәһәрдәшләрне кайнар чәй белән җылытырга ышандыра. Ярыш вакытында Шулман проспекты Тантаналар сараеннан Хәсән Туфан проспектына кадәр өлеше ябык булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Рузил Мингалиев сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.